Барызға да сәлем. Сәлем. Менің есімім Рамил Бахауиев. Менің есімім Хакимуллина Альмира. Ұзаққа созмай қайдағы сұрауларға жауап беріп қарайық. Кім башлай? Айда сен. Айда тартып қарайық енді. Тек. Егі деп оқушыларны гіл қорқыталар. Ол шыннан да қорқыныш ма? Өзіне көре қорқынышы бар енді әлбәтті, ләкин мен қалса оқытушылар да, ата-аналар да, масса көлем мәгълүмат шаралары да быдый булган хәлне күпертеп күрсәтәләр. Янәсе тормышны хәл итә, начар тапшырсаң, әллә кая эләгәчәксең, бер нәрсә дә уңмас дип, миңа калса имтихан ул тормышның бер этабы гына, баналь сүзләр әйтсәм дә, менә 4нче курсны бетерүче кеше буларак мин моңа күптәннән инандым инде. Артык борчылырга кирәкми һәм әгәр дә инде сез кирәк булган барлык адымнарны узып имтиханнарга әзерләнәсез икән, сез аны һичшиксез тапшырачаксыз. Рамил, килешәсеңме соң? ЕГЭга ничә әзерләндең вакыт буенча? Мин, мәсәлән, син дә бит, мин дә бит олимпиадага йөрдек. Ярдәм иттең дә олимпиадалар үзенә күрә. Мин 1 ай гына әзерләндем ЕГЭга. Ну, интенсив буларак инде. Интенсив, әйе. Калган вакытын ничәнең? Белмим, олимпиадаларга йөрдем. Ну, син бит кара, нинди предметлар тапшырдың? Химия, биология, ялгышмасам. Әйе. Олимпиадаларга татар телендә йөрдем. Телне белгән, илне белгән. Шуңа күрә татар теле олимпиадаларында катнашып, менә химия, биологиядан да зур баллар җыярга мөмкин. Шулай бит. Әле ялгышмасам, сез тапшырган елны анда чыннан да үзгәреш булды. Юк, югары баллар булды дип беләм. Профильле мәктәпләр, сыйныфлар да аның кадәр җыймады буга инде. Без анда рекордлы саннар Татарстан буенча җыйдык бугай. Синең өчен димәк бу имтихан куркыныч түгел. Юк. Син рәхәтләнеп шунда бардым, яздым, 30 минуттан соң чыктым. Ул кайсы предметтан инде? Химия. Химия 30 минутта? Әйе. И ничә балл? 98. Менә 2 баллны калган вакыт эчендә җыеп бетергә кирәк иде инде. Кирәк иде. Шуңа күрә, дуслар, имтихан өчен артык куркырга кирәкми. Без тапшыру дәвамында моны исбатларга тырышачакбыз. Ел дәвамында һәм имтихан алдыннан стресс белән ничек көрәшергә? Мин бик стресслы кеше, мин бик каушыйм имтихан алдыннан, ләкин 1 ай алдан мин үземә план төзим, ничек имтиханны яхшы итеп бирергә, һәм бөтен материалны ятлыйм, һәм ятлаугач шул каушау бетә минем. Имтихан алдыннан йоклыйм рәхәтләнеп, анда туда-сюда йөрим, һәм инде имтихан вакытында мин каушамын. Син ничек стресс белән көрәшәсең, Рамил? Стресс су эчәм, сулыйм. Менә каяндыр ишетеп 5 тапкыр тирән сулап стрессны киметергә мөмкин дип беләм. Шуңа күрә кай вакытта нинди булса борчулар барлыкка килә икән, мин һәр вакытта бу методиканы кулланып, үземне ничектер җайга салырга тырышам. Ел дәвамында инде әгәр дә ниндидер борчулар барлыкка килә икән, димәк син үз эшең белән мәшгуль түгел. Бары тик имтихан әзерлегенә кереп китеп, шуның белән башың белән шуңып, инде барлык уйларыңны да менә бу заданияларга, ниндидер темаларга багышласаң, инде ниндидер борчулар, стресслар онытыла. Авыргандагы кебек. Менә авырганда әгәр дә нинди булса эш белән шөгыльләнәсез икән, анда температураларың да, йөткерләрең дә барысы да беткән самарак була инде. Монда да шулай ук, әгәр дә мәсьәләне шиша башлагач, стресс бетә. Монда инде уйлар башка бер турында, анда
синуслар, косинуслар яйса химиядан анда нинде болса молекулалар, формулалар, Менделеев таблицалары көз алдына келедір бәлки. Сен бит химияны бирмәдеңме? Юк. Бире алмасың мен аны. Миңа калса әзерләнергә күп кирәк. Теориясы да күп. Ярты сәгатьтә һәр хәлдә язмас идем. Беренче кисәгендә. Калган әйтә торасы юк. Әйдә, киләсе сорау. Ачып карыйк. Ничек барысына да өлгерергә, мәктәптә укуны һәм егыга әзерлекне ничек берләштерергә? Барысын да өлгереп булмый инде, барыбер тормышта теге яки бу әйбергә приоритет куярга кирәк миңа калса. Ягъни, әгәр дә сез нәрсә белән шөгыльләнәсез икән, яисә ике яки берничә юнәлеш буенча берсен сайларга телисез икән, монда бары тик үзегездән генә тора. Әгәр дә кайсыдыр өлкә сезне күбрәк кызыксындыра һәм сез перспективаларыгызны күбрәк шунда күрәсез икән, әлбәттә игътибарны шунда күбрәк юнәлтергә кирәк инде. Мәктәптә уку белән егы әзерлек миңа калса алар параллель булырга тиеш инде. Мәктәптә дә күпмедер дәрәҗәдә имтиханга әзерлиләрдер бит инде. Минемчә 8нче сыйныфтан инде егыга гына әзерлиләр бугай. 8дән үк? Әйе. Миңа калса 11, ул шундый интенсив вакыт бар. 8дә әзерли башлыйлар ОГ-га. ОГ-га, әйе. Шул инде почти бер нәрсә. Дәүләт имтиханы ул шулай ниндидер бер баскыч булып тора инде. Шуңа күрә монда миңа калса шул параллель. Юк, монда бәлки сорау шундадыр, мәктәптә әзерләнеп булмаса нишләргә дигән сорау. Юк, башка предметлар белән янәшә. Вот мин, мәсәлән, бер репетиторга да йөрмәдем. Минем мәктәп әзерләде. Син дә? Или син йөрдеңме? Репетиторлар булмады инде, өстәмә нинде булса түгәрәкләргә йөрдем. Мин мәктәптәге түгәрәккә йөрдем. Безнең булды химиядан. Химиядан шул укытучы лекцияны ясаган түгәрәк инде. Бу хәзер дә бармы? Белмим, наверное. Ничәдегез инде сез анда? Егыны ничек ярты сәгатьтә тапшырырга икән өйрәндегез? РТБМЧ дигән сүзне әле дә хәтерләмим. Бүтән бер нәрсә дә калмады, H2, S4. Менә өлгерү дигәндә инде үзегез хәл итәсез. Безнең Вакыт киңәш кысанрак булса, әлбәттә нәрсәдер төшереп калдырырга яисә читләштерергә кирәк. Шул гына. Мәктәптә укытучылардан киңәшләр сорагыз, ничек бирергә, тапшырырга. Интернеттан да чыганаклар табып була миңа калса. Репетиторларга артык акча бирмәгез. Шамасын белеп бирегез. Шамасын белеп бирегез. Башта тикшереп карагыз, 1-2 дәрес пробный уздырыгыз. Мәктәптә дә укытучылар бик яхшы әзерли. Бездә ким дигәндә алга шөкер. Киләсе сорау. ЕГЭда биремнәр авыр булдымы? Минемчә, без бит пробный вариантларны чиштек. Пробныйлар авыррак булды. ЕГЭны мин бик тиз чиштем. Рус теленнән дә, химиядан да, математикадан тем более мин базаны бирдем. Мин аны 20 минутта чиштем, аны 5нче класс. Бездә дәресләрдә гадәттә база имтиханын бер дәрес 45 минут эчендә чишәргә бирәләр. Ул бик җиңел база. База, русча әйткәндә. Миңа укытучы әйтте рус теленнән. Альмира, ЕГЭ ул 4 телгә укый торган укучы өчен. Бик күп уйлама. Минемчә дә нинде булса шөбһәләр, бу вариантта кайсын сайлыйм дип уйлап утырсаң, инде кирсенчә ялгыз җавапны сайларга мөмкин инде. Үлдә, киләсе сорау. ЕГЭ алдыннан курку хисен ничек җиңдегез? Бу сорау теге бу дәрәҗәдә инде җавабын тапты буга инде. Кабатлап әйтим, сулау техникасы, су эчү, дусларың белән сөйләшү һәм үзегезнең уртак бер максатка ия булуыгызны аңлау һәр вакытта да берләштерә һәм курку, стресс хисен киметә дип уйлыйм инде. Минемчә, олимпиададагы вакыйга ул бик тәҗрибә, ягъни олимпиадаларга йөреп, син
менә аудиторияда утырып, уже ияләшәсең, инде курыкмыйсың. Шит кеше күзләр игътибар астында утырырга инде ияләшәсең. Бөтенләй укучылар өчен пробникларга йөреп карагыз, КФУ-ны оештыра бугай. Университетлар тарафынан шулай ук өстәмә курслар гына түгел, имтиханнарны тапшырып карау мөмкинлекләре дә бирелә. Шуларда да үзегезне сынап карагыз, чөнки мәктәпләрдә дә пробникларны якынча бер типтарак бирергә мөмкиннәр һәм сезгә менә төрле вариантларны, төрле версияларны күрү өчен әлбәттә күп җирләргә барып карап, үзегезнең көчегезне сынап карарга кирәк дип уйлыйм. Мин 2 тапкыр барган идем бугай КФУга, биреп карадым. Мин аларда һәр вакытта да начарак тапшыра идем, чөнки алар артык каталлы мәсьәләләр бирәләр бугай. ЕГЭга сез ничек әзерләндегез? Мин инде хәтерләмим, авторларның китапларының махсус китап алган идем инде. Цибулькамы шунда. Цибулька рус теленнән рус теленнән цибулька. Химиядан хәтерләмим, С-га башлаган Савиновмы, Сафинмы? Инде шундый. Анда авыррак. Вот шул китаплар буенча әзерләндем бугай инде. Аны күп тапкыр шишәргә, алар инде шишелә үзе. Авыр дигәндә, миңа калса, менә әзерләнгәндә шын имтиханда булганнан катлаулыкларын шишсәң, ул күпкә файдалырак, чөнки син үзеңә ниндидер запас ясыйсың һәм әгәр дә имтиханда стандарт мәсьәләләр эләксә инде, син күпкә авыррак мәсьәләләрне шишәргә әзер булачаксың һәм шуңа күрә Альмира кебек ярты сәгатьтә дә тамамлап бетергә мөмкинсең. Математикадан үзем Алекс Лайн ресурсын тәкъдим итәр идем инде, информатикадан Поляков, физикадан шул Демидова вариантлары бугай инде, рус теленнән шул ук Цибулька. Һәм Решуеге порталы әлбәттә. Мин дә шиштем. Ул да миңа калса Дмитрий Гущин тарафыннан ясалган менә дигән әйбер. Иде, килеш сорау. ЕГЭ нәтиҗәләренә сезнең беренче реакциягез нинди булды? Ой, мин чуть еламадым. 2 бал җитмәгән. Юк. Всё, начар язды. 98 бал. Сиңа 100 кирәк иде. Төп вузга сезнең анда үтү баллары нинди иде соң? 300-дән артыграк? Һәр предметтан 75 минимум. 98 булгач калганнарыннан әзрәк тә җыярга мөмкин була иде инде. Мин вот Син инде канәгать булмадың 98 балдан. Химиядан димәк нәтиҗәләр беренчерәк килде инде. Мин рус теленнән 98. Мин тоже чуть еламадым. Менә минем беренче булып математика нәтиҗәләре килгән иде. 99 балга мин киресенчә шатландым гына, чөнки мин имтиханны математика булавыр. Юк, эш анда гына түгел, мин имтиханны бетергәндә үк барысын да шишеп бетермәдем, шуңа күрә иң яхшысы 99 булыр дип өметләнгән идем инде. Һәм нәтиҗәдә чыннан да 99 балл килде. Җавап дип язырга өлгермәдеңме? Юк, анда үзенең катылыклары килеп чыкты инде. 1-2 мәсьәләне шишеп бетереп булмады анда. Стереометриyadan координатлар аша яза башладым да, шунда батып беттем инде мин. Калганнары инде 100 булды бит. 100 булды инде, 98-ләр булмады, шуңа күрә анда реакция үзеннән үзе аңлашыладыр инде. Бам. Әле физика белән рус теленнән алар якынча бер ел килде бит инде. Башта физикасы, аннары рус теле. Ахырдан инде информатикасы да билгеле булды. Әлбәттә, шатлык, куаныч, үзең өчен күпмедер дәрәҗәдә горурлык та. Мәктәп анда. Без сезгә ышандык, шулай булачак дип белгән идек дип хәбәр итә башладылар инде. Ләкин без ахырга кадәр бу нәтиҗәләр булыр дип инде белмәдек. Үзебезгә ышансак та. Шулай. ЕГЭ нәтиҗәләре сезгә һәм алдагы тормышыгызга ничек тәэсир итте? Мин бюджетка кирдем, медицинага, үз теләгән факультетка. Шуңа күрә бик яхшы тәэсир итте. Анда күпме ярты миллион кирәк бугай 5 елга. Ярты миллион? Елга 100 мең тирәсен. 170 мең безнең укытыра. Мин менә
шундай экономия булды минем. Һәм әле стипендия да. Минем югары стипендия. Суммасын әйтеп тормыйбыз инде. Кешеләр укырга керсәләр үзләре беләчәкләр инде. Но бөтен студентларда обычный стипендия, югары стипендия. Минеке дә инде якынча шулайрак. Әле анда Укыгыз. башка чыганаклардан да акча киләдер бит инде. Шуңа күрә имтиханга әзерләнсәгез, яхшы тапшырсагыз, акча да эшләргә мөмкин. Экономия гына түгел, өстәмә керемдә булачак. 9дан соң китү яки 11нче сыйныфта калу, нәрсәгә нигезләнеп карар кабул итәргә кирәк? Миңа калса, бу карарны кабул итү өчен иң дөрес, уңайлы әйбер ул 9нчы сыйныфтан соң булган имтиханнарның нәтиҗәләрен карау. Алар бит инде яхшы бирсәң, 11гә барасың. Дигән 11нче сыйныфта да өметләр бар. Инде начар булса, инде 11дә тагын да кыенрак булачак дип уйлыйм инде. Чөнки ни дисәң дә 9нчы сыйныфта имтиханнар алар сез әзерләнгән мәсьәләләргә бик ышанган була. Кайбер очракта алар турыдан-туры кабатлана да инде. 11нче сыйныфта гадәттә авторлар яңа мәсьәләләр, яңа идеяләр кертергә тырышалар, чөнки монда конкурс җаваплылык зуррак һәм укучыларны баллар буенча инде ранжир итәргә кирәк, русча әйтмешли. Шуңа күрә беренчедән ул имтихан нәтиҗәләрен карау, икенчедән үзегезнең киләчәктә нәрсә эшләргә җыенганыгыз, шуны анализлау, колледжга кереп, анда урта белем алыйммы, яисә югары белем алып карап, аннары карьерамны шулай төзимме дип үзегез генә түгел, туганнарыгыз, дусларыгыз арасында да шундый әңгәмәләр уздырып, дөрес фикергә килегез дип киңәш итәм инде. Син нәрсә дип уйлыйсың? Минемчә, егыны куркырга кирәк түгел. Югары белем аласыгыз килсә, 11не бетерергә кирәк. Беренче елны бирмәсәгез егыны, аны тагын биреп була икенче елны. Минем шундый танышлар күп. Алар бөтенсе бюджетка керде аннары икенче елны. Инде кабаттан тапшырып. Тагын 1 ел әзерләнеп көтүләр. Ул хатын-кызлар игенсең? Хатын-кызлар. 9дан соң колледжга китсәгез, аннары инде югары уку белемне алу теләмисез аны. Эшкә китәсез. Анда инде үзенең мәшәкатьләре барлыкка килә дип уйлыйм инде. Кемдәдер эш, кемдәдер гаилә. Шуңа күрә сайларга кирәк. Урта белем кирәкме, югары белем кирәкме? Югары кирәк булса, 11не бетерегез. Ярый да, киләсе сорауга күчик. Репетиторны ничек сайларга һәм кемгә ул кирәк? Мин инде әйтеп киттем, минем репетитор булмады. Ләкин кайбер кешегә репетитор кирәк, ничек сайларга? Менә мәктәптә сезнең укытучыгыз яхшы булса, ул минемчә арзанрак алыр. Шул өстәмә дәрес алып барсамы инде? Өстәмә дәрес. Менә безнең өстәмә дәресләр булды химиядан. Ул ничә 50 сум тордымы инде ул бер дәрескә, бик арзан. Репетиторлар алар 1500 алалар буга инде бер дәрескә. Төрлесе бар инде. Интернетта бәяләр төрле. Онлайн мәктәпләр күп. Минемчә ул тоже бик кызык. Шуңа кереп карап була. Һәм пробный дәресләр алырга кирәк инде. Анда нәтиҗә булса, репетитор яхшы. Нәтиҗә булмаса, сайларга кирәк. Монда барысы да индивидуаль, ниндидер тикә специалист булса, ул һәркем белән дә эшли ала дигән сүз түгел. Шуңа күрә төрлесе белән эшләп карагыз һәм әгәр дә инде репетиторсыз берничек тә булмый, миңа шәхсән әзерләнергә кирәк дип уйлыйсың икән, менә шушы факторларны исәпкә алып, үзегезгә өстәмә укытучыны сайлагыз инде. Так, бу сорау узганы белән кисешә була. Онлайн мәктәпләр турында сезнең фикерегез дигән монда. Монда шулай ук һәрбер онлайн мәктәп турында айрым сөйләшергә кирәк инде. Шуннан да бөтен Россиягә танылган һәм үз тәҗрибәсе булган
яхшы нәтиҗәләр белән укучыларны чыгаручы онлайн мәктәпләр шактый. Алар турында инде әйтеп тормыйбыз. Үзегез дә ишетеп, социаль челтәрләрдән күреп беләсездер. Менә шул мәктәпләр әлбәттә инде сезне култыклап диярлек югары балларга кадәр алып барырга мөмкиннәр дип уйлыйм инде. Инде ниндидер онлайн мәктәптә яшь, махсус белеме булмаган кешеләр укытса инде монда уйланырга кирәк. Нәтиҗәләрен карап, дусларыгыздан бу онлайн мәктәп белән кисешкән, ничек тә булса шунда укыган кешеләр белән аралашып, бу онлайн мәктәп турында җентекләбрәк белергә кирәк инде. Отзывлар кирәк. Отзывлар. Ләкин миңа калса, илебездә генә түгел, менә Казанда да эшләп килүче онлайн мәктәпләр, сыйфатлы мәктәпләр алар бар һәм араларында бәя сыйфат чагыштырмасы буенча бик тә кулай вариантлар бар. Аларга игътибар итәргә кирәк. Арзанрак репетиторга караганда. Шунысын да искәртеп китәргә кирәк. Һәм интернет технологияләре дә шулай ук алар ниндидер җайлылык кертә була инде. Өйдән анда җибәреп сөйләшеп була инде. Йыгы үткәрү урынында оештыру моменты ничек күренә? Анда миңа калса самолетка утыргандагы кебек инде. Досмотр тулысынча тикшереп, бөтен җирләреңне дә тотып карап, шоколадкаларыңа кадәр дә кереп тикшергән. Шоколадны ачыгыз. Кайшларыгызны Бәлки анда телефон. Ләкин кемнәрдер нинди генә шикләүләр булмасын, алар үзләренә телефон алып, аны кертеп, кроссовкада махсус тикшекләр ясап, шунда да кыстыручылар бар дип беләм. Менә мин тапшырганда да шундый ишраклар булды дип ишеткән идем. Булай караганда миңа калса артык кырысрактыр инде, чөнки метро белән чагыштырсак, анда да аның кадәр тикшермиләр. Гәрчә анда да куркынычсызлык тәләпләре зур. Анда бит җәмәгать транспорты. Монда да кеше җыелса да, тегендә дә көн дәвамында анда хәлләр куркынычрак, күбрәк барлыкка килергә мөмкин дип уйлыйм инде. Шунда дисклар, хәтерләсәң, анда дисклар белән ничектер ачып, шуның буенча мәсьәләләрне алулар булды инде. Ансы да миңа калса бик сәер күренеш. Һәр вакытта да шул дискка гына кертеп, анда башка чыганактан алып булмый дип уйламыйм мин. Шулай ул каяндырчыга мәсьәләләр. Шул ярар, әйтмим инде. Үзегез аңласыздыр инде. Кай вакыт оештыру моменты буенча шикләр барлыкка килә инде. Ләкин моңардан куркырга кирәкми. Пробниклар ясагыз, олимпиадаларда катнашсагыз, сездә мондый чараларда катнашу тәҗрибәсе барлыкка киләчәк. Каушау булмый инде ул. Иде, килсә. Минем чират икән. Имтихан алдыннан 1-2 көн кала нәрсә эшләргә әзерләнүнең мәгънәсе бармы? Миңа калса Альмира күпмедер дәрәҗәдә инде моның турында сөйләп китте. Мин күбрәк ял итәргә кирәк инде. Мин ялга калдырам. Чөнки бөтенсендә сыйдырып бетереп, сез башыгызда ниндидер бутка ясарга мөмкинсез. Һәм имтихан вакытында стресс аркасында, башка факторлар тәэсире нәтиҗәсендә сезнең гомумән буталчык барга килеп, сез бер мәсьәләне дә юньләп эшләмәү ихтималлыгы да арта. Шуңа күрә дуслар белән аралашып, теләгән нинди булса җирләргә, киноларга барып кайтып, футболлар уйнап, саф һавага чыгып, йокы турында да, ашау турында да онытмап. Чөнки 4 сәгать язсагыз, анда беркем дә ашатмый. Шуңа күрә 3 сәгать 55 минут язалар да инде кешеләр. Ашатмасыннар дип инде. Менә әзерләнүнең мәгънәсе
миңа калса юк диярлек. Һәм интернетта нинди булса җаваплар сатып, аларны да чыгарсалар, аларга да артык ышанырга кирәкми дип уйлыйм. Ышанырга кирәк түгел аңа. Чөнки бер-ике көн кала андый чыганаклар бермә-бер арта һәм алар кай вакыт теләсә нинди Алар дөрес түгел. мәгънәсез әйберләр дә чыгарырга мөмкиннәр. Алар бөтен җирдә чыга, университетта чыга, алар дөрес булмый. Ял итегез, күңел ачыгыз. Шунысының да файдасы булачак. 3 ай эчендә егыга әзерләнү мөмкинме? Минемчә, юк. Мин искәртеп китим, монда инде ахырсы Мин әйттем, мин бер моңа ай кадәр бер нинди әзерлек булмаса, сезнең базыгыз 0 булса инде. Булмаса, вот мин бер ай әзерләндем, минем база булды. Мин аны үзем бирәм дип уйладым инде, мин аны белдем, мин аны яхшы балга бирәм дип. Бер ай эчендә мин кимнарны гына чиштем. База минем булды. Менә бер белем булмаса, 3 ай эчендә егыга әзерләнергә мөмкин түгел дип уйлыйм. Шуңа күрә 1-нче сыйныфтан алып 9-нчы сыйныфка кадәр бөтен базаны укырга кирәк, алырга кирәк, яннары инде кимнар белән эшләргә. Менә мин инде бераз гына оптимизм кертеп куйым инде. Әлбәттә, 11 сыйныф дәвамында нормаль укып барсагыз, менә Альмира кебек сезгә бер ай кала, бары тик вариантларны карап, аларны шишеп китәргә генә кирәк булачак инде. Менә инде 10 сыйныф дәвамында әйтик трай дип йөрсәгез, сезгә 11 ел дәвамында үзләштерелгән тиешле материалны 1 ел эчендә сыйдырып бетереп, үзләштереп булмый. Мисаллар бар инде дип, булай дип әйтик инде. Монда инде 70 балл җитсә, 150-200% күләмдә эшләргә кирәк инде. Вот 70 балл җитсә, аны биреп була. Югары балл кирәк булса, укырга кирәк. Өстән генә йөреп чыгганда, шул беренче кисәктәге мәсьәләләрне шишим дигәндә, инде анда ким дигәндә нәрсә дә булса әзерләнеп бетеп була инде. Булай миңа калса инде алдан әзерләнеп, барысын да чамалап бетергә кирәк инде. Кадерле егетләр, кызлар, имтихан тапшырыр вакыт килеп җитә инде. Әйтер сүзем шул, барысы да сезнең кулларда, үзегездән генә тора. Әгәр дә сез менә бу вакытны файда белән үткәреп, имтиханнарга әзерләндегез, барлык мәсьәләләрне дә карап, темаларны үзләштердегез икән, имтиханда бернинди проблема булмаячак, югары балларга тапшырып, бюджетларга керерсез, Алла бирсә. Егы бирү ул куркыныч түгел. Каушамагыз, ул сезнең белемегезне генә тикшерә. Шуңа күрә эшләгез, укыгыз, әзерләнегез һәм барысы да әйбәт була. Менә шулай без егы турында сөйләдек. Сораулар тамам. Тагын сораулар булса, безгә мөрәҗәгать итә аласыз инде. Мөмкин кадәр ярдәм иттек дип уйлыйм инде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Пока-пока.